Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда атналык күзәтү тапшыру, студияда мин Ләйлә Хәкимова. Бу көннәрдә Орша укучылар сараенда боча уены түгәрәге эшли башлады. Тулырак үз хәбәрчебез Гөлназ Нәгыймова репортажыннан. Боча шикләнмәгән мөмкинлекләре булган спорт төре. Бу уен катнашучылардан үтә дә төгәллек сорый. Боча шулай ук инвалидлар өчен паралимпия уеннары булып та санала. Әлеге уен төренең безнең районыбызда да барлыкка килүе куанычлы хәл. Физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр үзләренең сәламәтлекләре аркасында аралашу, җәмгыятьтә үз урынын табуга мөмкинлекләре җитеп бетми. Бу спорт төре исә җәмгыятькә физик мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрнең проблемаларына игътибар итәргә, спорт өлкәсендә уңышларга ирешергә, сәламәтлекләрен яхшыртырга һәм тулы тормыш белән яшәргә ярдәм итә. Боча түгәрәге тренеры Фәрит Минхаиров әлеге спорт уены белән безне якынрак таныштырып үтте. Игра возникла в Древнем Риме, потом его переняли древние греки несколько тысяч лет назад. Эта игра очень популярна в Европе. В России в боче играют 4 года. В Татарстане появился этот вид спорта всего лишь 2 года назад. И вот 2 недели только, как в боче играют арские спортсмены. Что послужило толчком для этой игры? В сентябре мы ездили на фестиваль, на соревнования среди инвалидов, который проходил в лагере Байтик, это около Крутушки. И там вот я увидел впервые эту игру. Наши ребята там играли. И когда мы ехали обратно, они попросили, а нельзя ли проводить вот такие тренировки и у нас в Арске. Я им пообещал. И пошел в спорткомплекс. Мне там разрешили заниматься в спортзале спорткомплекса. И также разрешение мы получили у Арского дворца школьников. Но для того, чтобы играть в эту игру, спортзал только недостаточен. Нужен инвентарь. И вот здесь хочется выразить огромную признательность от имени всех вот этих ребят Муллагалиеву Рафаэлю Адгамовичу, начальнику КСМ, который выслушал нас, услышал и сказал: привезите счет, я оплачу. На сегодняшний день у нас имеется 2 комплекта игры для игры в боче. Всего на секцию у меня ходят 5 человек. Значит, в силу разных причин, ребята, может быть, не совсем здоровые бывают иногда, да и здоровые люди часто болеют. Вот 3, 4, 5, по-всякому, но всего 5 человек. Пользуясь случаем, я хочу пригласить детей школьного возраста, в первую очередь, от 10 до 18 лет. Они могут к нам обратиться, мы еще можем принять 2-3. Но, как видите, хоть колясочников у меня сегодня в зале только 4 человека, зал практически полный бывает, потому что где 5 колясочников, там 5 сопровождающих, плюс вот у меня волонтеры, это студенты Арского педколледжа, которые мне помогают проводить занятия. Так что в зале бывает человек 15-16. Түгәрәккә йөрүчеләргә Орша педагогика коллегиятының волонтерлары ярдәм итә. Аларның җитәкчесе Гүзәл Нигъмәтҗанова безне боча уенының кагыйдәләре белән таныштырды. Бу уенда иң беренче булып башта билгеле без инде кемнәр башлап җибәрәчәген, монетка атып, решка орел белән.
Һәм уенда иң беренче башлап җибәрүчеләргә красный мяч бирәбез. И алар уенны башлап җибәрәләр. Башта ак шарикны аталар, җиргә тәгәрәтеп. И ул линиядән чыкмаска тиеш, беренче условие. Һәм шуннан соң кызыллар башлап җибәрәләр. И шул кызыл шарикны как можно ближе атырга тиешләр ак шарик янына тәгәрәтергә. Шуннан соң зәңгәрләр тәгәрәтәләр шарикларын. Һәм аннары карыйбыз инде. Әгәр дә кайсыныкыдыр ерактарак була икән шаригы, ак шарикка, значит ул тагын ата. Пока аныкы якынрак булмый. Аныкы якынрак була икән, аннары икенче кеше үзенең шаригын шулай ук ата. И мин инде ракетка белән аларга җайлырак булсын өчен күрсәтеп барам. Кызлар атырга тиешме, зәңгәрләр атырга тиешме. Обычно уйныйбыз берәрсенең 4 балга җыелганчы. И аннары уенны икенче кеше белән яңадан алмаштырып уйныйбыз. Әйе, монда йөрүчеләргә ошый әлеге түгәрәк. Бу аларның ышкынланып торган күзләреннән, елмаюларыннан күренә. Боча буенча берничә тапкыр республика күләмендә призлы урыннар яулаган Рамил Шәрәфетдинов монда бик теләп йөрүен билгеләп узды. Крутушка барып кайттык быел, üçüncü урын алып кайттым среди городских. Шы, иде отырганчы чыгып киргән әйбәт инде. Бер кая уйнап. Әлеге проектның төп максаты физик мөмкинлекләре чикләнгән яшьләрне тулы-канлы тормышта яшәтү һәм яңа паралимпия спорт түрен популярлаштыру, сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау. Бер-беребезгә карата ихтирамлы, игътибарлы мөнәсәбәттә булганда, әлеге максатларга һичшиксез ирешербез. 20 ноябрьдә Орша мәдәният йортында Орша муниципаль районын куллану базарының торышы һәм хәле дигән исем астында оешмалар, эшмәкәрләр районыбызның рәсми вәкилләре катнашында җыелыш булып үтте. Чарада район башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Рафил Исмәгыйлев, Татарстан Республикасының дәүләт алкоголь инспекциясы җитәкчесе урынбасары Рөстәм Арсланов, санитар-эпидемиология һәм районыбызның рәсми вәкилләре катнашты. Татарстан Республикасы дәүләт алкоголь инспекциясы җитәкчесе урынбасары Рөстәм Арсланов утырыштагыларны район куллану базарының торышы белән таныштырып үтте. Торговля на душу населения составляет 28,5 тысяч рублей. То есть на одного человека по данным района находится, район показатель находится на 21 месте среди 45 муниципальных образований республики. Оборот общественного питания за 10 месяцев составил 91 миллион рублей. Это на 8,5% больше, чем за аналогичный период прошлого года. Оборот на душу населения составляет, соответственно, чуть менее 2000 рублей. И поэтому показатель район находится на 15 месте среди 45 муниципальных образований. Чыннан да районыбызда сәүдә йортлары, азык-төлек кибетләре көннән-көн арта. Бу исә кискен конкуренцияга китерә һәм продукцияның сыйфатын яхшырта. Әмма ваклап сату сәүдәсендә соңгы 10 айда 21 меңлек продукция кулланышка яраксыз дип табылган. Узган ел белән чагыштырганда бу 4,2%-ка артыграк. Кулланышка яраксыз товарлар федераль челтәрләргә кергән кибетләрдә күбрәк очрый. Шулай да бу сан артык зур түгел дип белдерде Рөстәм Арсланов. Социалистик хезмәт герое мөгаллимә Стелла Зәки кызы Габдрахманованың яшә җирдә из калдырып дип исемләнгән 80 яшьлек юбилей кичәсе булып узды. Тулырак үз хәбәрчеләребез репортажыннан. Бар гомерен балаларга багышлап яңа кенәр урта мәктәбендә рус теле һәм әдәбиятын укыткан ул. Стелла Зәки кызының укучыларга булган җылы мөнәсәбәте, әниләрчә кайгыртучанлыгы бик күпләрдә сыклану хисе уята. Стелла Зәки кызының бала чагы җиңгеле булмый. Ул Казан шәһәрендә дөньяга килә. Әти-әнисе югары урыннарда хезмәт куя. Ләкин репрессия җиле аларның тату гаиләсендә читләп узмый. 1937 ел әнисе Зәйнәп апаны төнлә кара Волга белән алып китәләр. Бу хәбәрне ишеткән Дәвән исә балалар йортыннан эзләп табып, 4 яшьлек кычыкны Кышлау авылына алып кайтып китә. Стелла ханымның әнисе 5 ел Мордавия лагерендагы тоткынлыкта була. Бәхетенә ул исән-сау әйләнеп кайта. Кышлау авылында күп еллар укытучы булып эшли. Үз бәхетемне мәктәптә таптым, эшемне яратып башкардым. Хәзер дә укучыларым белән горурланам ди мөгаллимә. Аллага шөкер. Мин дөрес профессия сайладым тормышта. Мине бик яхшы кешеләр
бик яхшы кешеләр белән эшләдем. Яхшы коллективка эләгеп бик озак гомерләр шушы Яңа көннәр мәктәбендә хезмәт иттем. Бөтен гомерем буенча. Янымда таянышым Хәбир Файзрахманович, физика, математика укытучысы минем иптәшем иде. Без мәктәп коллективы белән бик яхшы, бик тырышып эшләдек. Без сугыштан соңгы укытучылар поколениясеннән эстафетаны алдык һәм шулар төсле үк итеп алар бик авыр сугыш вакытында эшләгән укытучылардан үрнәк алып, шулай яшь вакытта шулардан үрнәк алып, бик тырышып эшләдек коллектив белән. Минем бәхетем минем укучыларымда да. Алар төрле тарафларда, төрле тармакларда эшләделәр. Бик алар арасында врачлар, юристлар, фән эшлеклеләре, авыл хуҗалыгы тармакларында җитәкчелек итүчеләр һәм 30-га якын укучым рус теле һәм әдәбияты профессиясын сайладылар. Алар укытучы булып эшләделәр. Хәзер алардан килгән хатлар мине поддерживать итәләр карт көнемдә. Мин шулай дип әйтер идем. Бәхет бит ул, шуны онытмагыз. Ул саф йөрәкләрне ярата. Саф булыгыз, намуслы булыгыз һәм тормышыгызны бик матур итеп үткәрерсез. Хәзерге тормыштан мин бик канәгать. Хәзер минем улым бик әйбәт, кызым да бик әйбәт. Алар бик тырышчылар. Ул кызым балалар врачы булып эшли. Улым фән тикшерү институтында старший сотрудник булып эшли. Улым минем бакчамны, иләремне гөл бакча итте. Чәчәкләргә күмде мине. Яңа төзелешләр ясады, стройкалар, пристройлар ясады. Шуңа күрә аның ул атна сайын кайтып йөри, кыз балаларым минем яңа атна сайын кайтып йөриләр. Дөрестән дә, әгәр мөгаллимә үз хезмәтен, укучыларын, мәктәбен яратмаса, иң югары бүләкне ала да алмас иде. Хәзер дә аның дәрәҗәсе зур. Арча шәһәре үзәгендә ачылган Геройлар аллеясында Стелла ханымның да үз бюсты тора. Стелла Зәки кызы Габдрахманованың 80 яшьлек юбилее уңаеннан яшә җирдә из калдырып дип исемләнгән юбилей кичәсе беркемне дә битараф калдырмады. Һәркем үзе өчен күңел байлыгы туплап, Стелла Зәки кызының тормыш һәм хезмәт юлын күз алдыннан кичерде. Хөрмәткә лаек мөгаллимә укучылар башкаруында яңгыраган үзе язган шигырьләрен күз яшьләре аша тыңлады. Алга таба да Стелла ханым кебек якты шәхесләр без киләчәк буынга юл күрсәтеп торсыннар иде. Супермаркеты Темле – это всегда свежие продукты, широкий ассортимент и очень вкусные цены. С 26 по 28 ноября. Масло подсолнечное Аннинское – 35 рублей. Грудинка особая – 1 килограмм – 249 рублей. Республиканская сеть аптек 36,6. Радуют низкие цены. Я уверена в качестве лекарств. 36,6. Аптека для здоровья вашей семьи. Ацицилонг 235 рублей. Линокс 339. Тонометр Амрон М2 1399 рублей. Мы заботимся о вас и вашем здоровье. Супермаркеты Темле – это всегда свежие продукты, широкий ассортимент и очень вкусные цены. С 22 по 25 ноября. Чай черный Тесс 100 грамм – 29,90. Сосиски сливочные 1 килограмм – 209,90.
Республиканская сеть аптек 36,6. Радуют низкие цены. Я уверена в качестве лекарств. 36,6 аптека для здоровья вашей семьи. Ацицелонг 235 рублей, Линокс 339, тонометр Амрон М2 1399 рублей. Мы заботимся о вас и вашем здоровье. Супермаркеты Темле – это всегда свежие продукты, широкий ассортимент и очень вкусные цены. С 26 по 28 ноября. Масло подсолнечное Аннинское – 35 рублей. Грудинка особая 1 килограмм – 249 рублей. Республиканская сеть аптек 36,6. Радуют низкие цены. Я уверена в качестве лекарств. 36,6 аптека для здоровья вашей семьи. Ацицелонг 235 рублей, Линокс 339, тонометр Амрон М2 1399 рублей. Мы заботимся о вас и вашем здоровье. Супермаркеты Темле – это всегда свежие продукты, широкий ассортимент и очень вкусные цены. С 22 по 25 ноября. Чай черный Тесс 100 грамм – 29,90. Сосиски сливочные 1 килограмм – 209,90. Республиканская сеть аптек 36,6. Радуют низкие цены. Я уверена в качестве лекарств. 36,6 аптека для здоровья вашей семьи. Ацицелонг 235 рублей, Линокс 339, тонометр Амрон М2 1399 рублей. Мы заботимся о вас и вашем здоровье. Республикабызда соңгы елларда авыл клублары дип исемләнгән программа эшләп килә. Быел безнең районның Сикертән авылында искиткеч мәдәни спорт үзәге эшли башлады. Икенчесе Симетбаш авылында узган шимбәдә ачылды. Шарада Татарстан Республикасы мәдәният министры Айрат Сибгатуллин, сәламәтлек саклау министры Адель Вафин, яшьләр эшләре, спорт һәм туризм министры урынбасары Рөстәм Гарифуллин, Тәттелеком җәмгыяте генераль директоры Лотфулла Шафигуллин, Мой круг филиалы директоры Марат Шакиров, Россия Татарстан телекомпаниясе җитәкчесе Фирдүс Гыймалетдинов, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе урынбасары Ринат Валиуллин һәм Арча муниципаль районы башлыгы Алмаз Назиров катнашты. Ул үз чиратында мәдәният учагын һәм фельдшер-акушерлык пунктын сафка бастыруга үз өлешен керткән иганәчеләргә һәм халыкка рәхмәтләрен ирештерде. Матур, тарихи, истәлекле. Ул инде авыл тормышында бу тарихи вакыйга бер кашанда узган. Шушы көн белән чын күңелдән тәбрик итәм. Эшләрегез уң булсын, тормышларыгыз мул булсын. Авыртырга язмасын. Бу медпунктларга инде профилактика чаралары уздырырга гына килсен. Матур иттерешләр җырлап яшәргә язсын. Бәйрәм белән сезне. Авылдашларын әлеге зур бәйрәм уңайыннан котлап Тәттелеком ачык акционерлык җәмгыяте генераль директоры Лотфулла Шафигуллин үзенең истәлекле бүләкләрен тапшырды. Сырнай ансамбле районыбыз үзешчәннәре чыгышы Симетбаш авылы тарихындагы әлеге истәлекле вакыйгага зур ям истәде. Хөрмәтле телевизор караучылар, әлегесе минутларда атналык күзәтү тапшыруы ахырына якынлашты. Алга таба агым тапшыру белән дәвам итәбез. Сау булыгыз. Гаҗәеп язмышка ия шәхесләр белән очрашып әңгәмә кыру һәм алар белән тапшыру эшләү минем яшәвемә көч бирә. Соклану катыш гаҗәпләнү,
ярату хисләре күңел түрләремдә озак йөри. Бүгенге әңгәмәдәшем 18 ноябрьдә 90 яшен каршылаган Арча районы Алга Киек авылында туып үскән Насибуллин Сибгатулла Зиннатулла улы да якты хисләр калдырды. Инде ничә дистә еллар шулай гади генә һәм бик рәхәт итеп әти дип эндәшер кешем булмагангамы, әллә инде Сибгатулла абзыйның үзеннән аерым бер җылылык, аталарча наз бер килгәнгәме, белмим. Бу әңгәмә әтиле яшьлегемә илтте. Сибгатулла абзый уйныш балалы, ишле гаиләдә туып үскән. Аңа уку эләкмәгән. Яшьтән ат җигеп, бригадир нинди эшкә кушса, шунда эшләгән. Бишәвит, әни 13 бала тапкан. Иң олысы мин, сеңлем бар менә, 80 яшьтә тулган, иң кечесе. Бүтәннәре юк инде. Без икәү генә. Хәзер инде Сеңлем бар, сеңлемнең балалары бар инде шул. Ат җигеп беренче класста бармадым, йөрдем ат җигеп. Бригадирым шундый күршедә генә әйе дип атны җигәдер, булышадыр, менә шулай итеп. У вакытта шундый булгандыр инде, башаларга апарып, яшек белән аларча ада шундый эшләп бирдем менә. Тамак туклыклары ничек йисең? Ул вакытта юк ашабыз инде. Әллә нәрсә булмады инде, эшләмәде, конечно. Әти әни исән саулар инде. Әтидә бу шушы сугышта булды. Әни әле әтидән соң шактый яшәде, үлде. Әти 60 елда үлде. Әти сугыштан кайткач үлде инде. Сугыштан кайткач. Ул фин сугышы булгандыр инде, Сибгатулла баба. Шушы сугышта кешесен алып җибәреп ниттеләр. Колхозда төрле эштә эшли Сибгатулла. Бер хезмәттән дә читенсенми, авыр дип тә тормый. Барысында риза булып башкара. Авыл баласы, ишле гаиләдә тырышмасаң, тамак туймый. Әнә шул елларда ФЗУ дигән уку урыны барлыкка килә. Сугышка җибәрүләрен үтенә егет. Тик әзерлексез җибәрмибез дип, егетләрне окопка озаталар. Эй, күрдек без анда ди Сибгатулла абзый әрнеп, ашка үлгән иптәшләрен кызганып. Андагы авырлыкларга түзә алмыйлар егетләр, качалар. Менә аларны хөкем итү Сибгатулла абзыйга йөкләнә. Пароходка тиялеп Уфага китүләр. Уфадан кыш уртасында йөк поездында күмер вагонына тиялеп кире туган якка кайтулар. Салкын, ачлык үзәкләренә үтә. Ашынып сөйли Сибгатулла абзый күргән мәхшәрләрен. Ятканыбыз бар, яткан җирдән китеп. Шугынскида бер абыем бар ди. Ул абыем рани булып каткан. Начальник станции диде. Ondan sonra geçen şuna yegeşinden hazır uçan fut yok. Benim malayada kalmağım bana oğulda 350 kilometre bunda. Psiyavolu birden olmuyor. Psiyavol saviti, Psiyavolu rayonu daşkal. Şunda 12 malay. Var hazır geçen istansiyonu bizimle nide zonadan indi. 12 malay buldular var. Geçen istansiyonu bitirgen de bunu bu koşkan biti, kullananlar bunu. Niteka olamağanlar. Sonra nitip Oytkan avullarında şuşu oğulluğa. Hazır polkovnik, podpolkovnikler, mayorlar, biz leytenant bile keldik bunda. Bu leytenant bana kiyimlerimi saldırıp, boyanı kiyindirdiler. Biz bir şey kadar yapmayın, ben kışarıydım. Hazır işleyip benim İzbaniye leytenantlıkına zorlak, benim starşı leytenant kiyimler kendime. Şubat Allah rahmeti bile şunda apçağı bastırdılar polkovniklerinde. Şimdi bunların da nişi gitip o parasını değil. Ni komünistsin, ni komsomolsin diler. Milletten bulgandır indi milletten sonra deviri olmasayı vermezler gideceğim milletten.
Şundan yarar, alып çıkıp tizgeç, üzüm kara nişik alып barasınız, hilağlarga dedi. 12 mallarını alып çıkıp bastırırlar. Men barısına aristava etip çıktım tegilerin üzüm. Üzdeyen şey. Nege Ufağa, Ufat tağ başında, Cukada, Astı tavasında jülizimizde oldu. Hazır bu yüzden. Bir, 2 saat bunda bir nerse bulacak doğul dediler. Tavanıdan başka. Tavanı gariza bulduk etmez. Tavanı vagonunun 60 tonuna vagonlarda kumur. Birisinde Manisa ortasında ben oturam. Ortada tıkılar 12. Tıkı başta dikenen oturam benim. Hazır Riza buldular bütün gün için. Uzaklanmadık kardeşim. Uzağa hareket tapıştık. İşte bizden 2 kuzguna koyurlar. Tıkı. Umut uzanı. Kuşkunu bit. İtip. Sonra hazır kaç da şişindirip Mansağa kirdi. Бабай, bu siz soğuştan qayttınız mı indi? Soğuşqa ketkençel. Ondan hazır müteginde olğanına vakit bizne. Ağı sayı. Әнә шундай газаплар күргәннән соң аны сугышка озаталар. Бу 1942 елның август айы була. Мурманскида өлкән моряк була Сибгатулла абзый. Бер һөҗүм вакытында суга төшеп, су эчендә кала ул. Аны озак эзләгәннән соң гына табалар. Ул инде көчле яралану сәбәпле аңсыз була. Су эчендә күпме ятканын да хәтерләми. Ondan soң аны кыры җирдә генә хезмәткә куялар. Һәм ул ашхана мөдире булып хезмәт итә башлый. Пуля яңгыры явып торды. Мин 2 ай йөреп авыллардан ризык, яшелчә алып кайттым дип сөйли Сибгатулла абзый. Ягер етерден менә әйткәндә Старший матрос булайын. Старший матрос. Ол Моряклар не буенча старший матрос ефрейтор. В общем, командирның любые подчиненцы теләр. Суға түштім мен. Кенлерден қолған бір зуты бар біздің. Болған, әлі, міне. Сушы соғышқа қәді башлаған болған. 39 жылымы. Шолардан қолған зутыны жемін алмағандар. Қазір біз келіп кірдік мұнда. Бізді десант етіп сушында шөбіп етерген. Менің мәтеріндегі малай, міне мұнда Оршада да, малайы менің біләшілген Председатель булып та торды әле дә хәтерләп торган. Кем? Фәйисхан малае ул ни? Фәйисхан исемле минем кенәрне ку. Дустым. Бер нидә булганнар. Менә шушы ибәлә хәзер мин суга төшкәнмен. Хәзер кая барасың? Снаряд. Аркада безнең мөнбә. Учениедәге вакыт. Şundan sosyal dutuna bizimkiler olalım diye vakitte çıkan vakitte neftibazı bular. Şunda neftibazını şartlatıp neftibazı bütün yerini tutup dura. Biz suğa çıkıp kalganımız bir neçe malay. Biz 12 malayıyıq. Şundan bir ikisi öldü bağayın dedi. Bir yine katırdan tuğul dedi. Hazır tekilerge nagradı bergenler, men sizden alğaç bir atla bir нәрсе bilmey yatqanım. Bir atladan soň ağa kelip, mına şundan çıqqandan soň meni berek ağa bananımda hazır zimden kegayip etdiler. Hazırlar da dabay hazır sen anda zabıskalar bir hazır içe turgan kişi bolgan. İstede kişi dönmek kişi bolmagandır endi ko'rasan. Dabay sen şoşanda. Meni şonda zabıskalar etip qo'ydim. Günlük produktlarını alıp kaçıp oburluğa verem. Keç bile smina vakti bitken her bir günü bir izvot işe gelir. Mesela bana onlar ne bulsa, mesela var da bedengilerinde her şeyler. Belki gerek şundan ne koşkan işle biriyle. Ben tuğda şeker bile may ipi geçerge 2 kişi koyuyorlar. 30 kişi oturan istelde bir istel şuşulay
Oyağı üzülgen, bir ayağı yok ya. Şunda soğuş bitken günü men puborlar böyle bir mertebe rakı kapkan çıktı böyle. Demek ki topkanım da bulmadı. Hazır beni dizine kapitan tutuyorum ki nişle bete bu. Bak şolay. Ömürde işkence tutulu, o işkenceni tutmagan. Yaratmagan işkenceni. Şundan yaram. Mene Allah rahmeti min kaçkancı 47. yılga halı şunda işledim. Babay sen indi demek tomağın eş bulmagan indi. Yok, onda bargaç min kunak seyinda. Soğuş vakti. İyi, sey üzünde bulgan. Bir yamanı akop. Hücum vaqtında tағы yaralana солдат. Bu vaqtda düşman Murmanskga yaqinlashgan була. Небары 16 километр ара. Qir госпиталенә эләгә Сибгатулла абзый. Кулы җилкәдән үк яралана аның. Кулын кисәргә булалар. Kamağıta bir samarit gelen benim Seyiskan diskiden patronlarını çıkarıp bitire. Bir prosunu koygan da bir teröristini koygan. Beni cem şey etip aldılar da üçe malayıma kırıp kaldı. Onlarga bir ne çalınmadı. Benim kollar neler cerahatlarını benim gangreni buldu. Bu soğuştan qaytqanda mı indi? Ana şu neden indi? Soğuşta hele bu şunda Murmansk'da indi. Yaralandın indi. Şunda. Yaralansan da qaytmadın indi. Ondan da qaytmadım. Ondan banışta nece böyle pulavayı mısırtırlı atalayım ol. Benim bu barnak bunda şu nece kolunu kişen digende deyittiği litinden neden böyle kilip bunlaşkan. Leçenlik bizim hoca mayor. Mayorla işte şimdi vardı. Uzun Müslüman bana dedi. Bana dedi, o kişisi yok diye. Üstlerini getirip koygan indi, yatızdı. Bu tekini çıkarıp verdi. Baba yemeğinde, abi dedi, sen tutar mı babayı, kodanlıkı, ben de kodanlıkı dedi. Senin kolun da şu şekilde kola dedi. Ben uzun eklesesim dedi. Yat dedi, korkma dedi. Yatkanıyım. Sen tutar babayı şunu deyin dedi. Sanıyı da ben mitraka sandır dedi. Müşlet dedim sana, sana kurs eterli. Toğuz deganını bilem, sonrasını bilmeyeyim. Кыю егет Сибгатулла туган илгә 1947 елда гына кайта. Күкрәген бизәгән орден медальләр тагып, әти-әнисенең шатлыгын түгәрәкләп кайтып төшә ул. Әтисе дә, инесе дә дәһшәтле сугыш эшеннән исән калалар. Bir гаиләдә 3 солдат soğuştan isen kayta. Ya iseniye, eni de iseniye, eni kaşım da iseniye, anne de katı, soğuştan katkan, eni kaşım 26 yılga. O 60 yılında etiden olarak, etiden 60'da oldu. Benim kayıttım da, bir atla 10 gün turganı, benim apkatam, kucak apkatkana, rızık tuğul biçindi o, kupma güle. İyi. Bana şu şey, en iyisi bana. Ben aldım indi. Ne isimliydi abi? Raziya isimli. Raziya isimli. Neçe kere gitip tanışıp gittiniz indi? Sen bir tane armiyadan kaytkan, orada medalli jigit. Eregelikten yürüşken kişiler. Göz düşüp yergen indi. Tuğanarak da bakırlar. Eti bilen yiyorlar tuğanlar. Sibgatulla abzey bugün özün bәхетле итеп тоя. Бәхетнең дә нинди яле. Хөкүмәтебез тарафыннан сугыш ветераннарына бирелгән уңай фатирында улы килене белән яши ул бүген. Төрле шәһәрдә яшәүче балалары, килен, кияүләре юбилее белән котларга кайтканнар. Әле без сөйләшеп утырганда да шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Җәләлетдинов Тәлгать Таһир улы, ветераннар советы рәисе Җамалиев Альберт Мингыл улы, социаль яклау бүлегенең әйдәп баручы белгече Алия Шакирова Сибгатулла абзыйны котларга килделәр. Min aşıp okusam bulamı sizge? Ya uzun aşam değilsiniz. Sibgatulla bay, bana nişik bulet. Eylet iş.
Матур итеп стенаға іліп қойасыз, еме орынлары нелері бар біләтірған. Менә бұл біздің ел башлығы президенттан сеңа құтлау хаты. Көрдім, ауылда біліп тұра сенің туған күн екенін. Вот так. Міне бик матур сөз тапты Талғат Тагирович, елбашы деп. Елбашы. Менә мында, уважаемый Сибгатулла Зиннатуллович, от души поздравляю вас с юбилеем. Вы с честью прошли через тяжелейшие испытания Великой Отечественной войны, проявили стойкость и мужество. Из таких ратных и трудовых подвигов, из личного вклада каждого человека во все времена складывалась история нашей страны, ее побед и достижений. И сегодня ваш жизненный путь по праву служит примером для подрастающих поколений. Желаю вам доброго здоровья, благополучия и всего самого хорошего. Президент Российской Федерации Владимир Путин. Менә bir рамканы алып, яшьләр менә моны куйсыннар, тәбрикләп бирәм. Мин безнең оешма исемендән, менә Талгат Тагирович хакимият исемендән Алия белән. Әтиләрен бу кадәр хөрмәтләүгә күңеле булып, Сибгатулла абзыйның улы Илгиз, килене Дания, Киров өлкәсеннән кайткан кызы Тәслимә, кияүе Рәшит тә әтиләре турында җылы сүзләр әйттеләр. Шулай булмый ни. Бабай үзе дә бөтен кыяфәт килеше, йөз килбәте белән балалары өчен үлеп торуын сиздерә. Кызым ди ул килененә якын итеп, балам ди ул барысында яратып. Әти дә бик тырыш кешеләр иде. Гомер буе колхозда бик авыр эшләрдә хезмәт иткән кеше әти. Шуның өчен аңа ветеран труда дигән медаль дә бирделәр. 20 ел Казанда колхоз җибәреп, Казанда 4-нче фабрикада, тегү фабрикаларында, спирт заводларда эшләгәннәр алар. Аңарчы сугыштан соң ул вакытта комбайннар юк, мата нәрсә виллалар теге ашлык суктыра торган иде. Эшләп алдыңгы урыннарга чыгып гәҗитләргә төшкән кеше чыгарган булганнар элек заманында. Колхозда 60 яшына кадәр хезмәтен куеп, пенсияга чыкканнан соң 10 ел урман кисте. Алмаза Миниш җитәкчелегендә. Алмаза Миниш узган ел күреп, әле исән саумыны дип күрешеп, шулай дип китте диде. Казанга бардылар әле буларны. Әни инде әби дә, бабай да булмаган без үскән вакытта, әни балалар, без 5 бала бит. Эш вакытында калдырмаганнар, эштән калмаган инде ул вакытта, ана шул эшнең юк вакытында гына иде торганнар инде безне бикләп чыгып китә торган булганнар, нишәсен әби дә юк, бабай да юк, карарга безне. Әни 70 яшендә үлгән булып чыга инде, бездән 68 яшьтә дип йөргән идек. Ана шул ялгыз теге бала үстерүләр бөтенесе авыр килгәндер инде. Заманында авыр инде, аның бөтен кешегә авырлык бер эләкте инде. Менә гомер буе шул колхоз эше дип иде бик тормаган әнигә булган бөтен авыр. Әлбәттә шулай инде. Ана шөкер Худайның ризалыгы белән әни безгә риза бәхил булып китте. Әтигә дә, безгә дә ризалыгын биреп шулай итеп китте. Алар тату тордылар, әйтмим, ну иде торган вакытта әтинең әз булды, конечно. Тату тордылар. Габр иттеләр, Аллаһка шөкер. Тагында яшәсен, узын гомерләре узын булып, әле безгә матур итеп, шатланып яшәргә насип булсын. Тату яшәдек инде. Мин сабыр да булды инде үземдә. Сабыр булып бер-береңә эндәшмичә яшәсәң, бик тату, бик әйбәт була инде. Әйбәт яшәдек, Аллаһка шөкер. Менә Тошный булмады. бабай турында әйтегез инде. Бабайыбыз да бик әйбәт булды, Аллаһым биргәнә шөкер. Кайнанам да әйбәт кеше. Мәрхүмә урны җәннәттә булсын. 9 ел яшәп калдык. Узак яшәргә туры килмәде безгә. Менә бабайыбыз белән бик күп 86-дан бирле ялгыз инде. Шул елдан бирле безгә. Сөйләгез, сөйлә. Менә безне белән инде.
86-да. 86-ның сентябрендә Сентябрендә, ие, шуннан бирле менә без бергә яшәйбез инде, шәүләр. Бабай. Сибгатулла абзыйның ике улы да шик буенда хезмәт иткәннәр. Тәртипле, акыллы балаларга ата-анадан намыслылык, әдәп, ярдәмчел булу, игътибар, наз күчкән. Матур истәлек, хатирәләр яңарта алар. Әни белән әти безгә кунакка киләләр иде. Эй, рәхәтләнеп сөйләшә торган идек, ди Киров өлкәсеннән кайтканнары. Аннары бабай дәвам итә. 20 ыныгым, 10 ынык бар. Барысы да бабай дип торалар. Яшәвем рәхәт. Менә шушы уч төбендә йөрткән күк йөртәләр мине. Бу ризыкны ашамыйм дип торсам, хәзер өстәлдә икенче төрлесе пәйда була. Ничек җитешә? Ни арада пешереп өлгерә Дания киленем, ди Сибгатулла абзый. Менә нәрсә кирәк дип менә соралар. Мине кайбагыт ашада бик нирәк менә шулай. Хәзер икенче төрлене китереп. Нәзбәрәгә ничә кирәк? Хәзер генә тегеләй була башладымы, үзгәртә ризык. Сибгатулла бабайның рәхәт тормышта яшәвенә, балаларына рәхмәт укып кайттым. Алла бирса, 100 яшендә кабат очрашырга вәгъдәләштек. Аның Аллаһы Тәгалә биргән гомеренә, яшәвенә сөенеп, хәзерге заманның әкиятедер бу дип уйлап куйдым. Юк, бу әкият түгел, чын барлык.